Ey, büyük İffet yılı. Sen bütün Türkiye dünyаны birleştirgensin. Senin hakta legendalar, ekiyetler yaşayın. Büyük Kıtay civarından başlangan yolun mağrur tavukyalarına ko'tariladi. Yıgırık yolgalar, tam güller aşağısa. Kalganlar tibrelgen dağlarda min yıllık şiller seni hatırında saklayın. Isse şüller, tozma denizlerde tarih senin suretini yazsın. Senin izlerinde tatlı rızık tırnakışlarının hoş ise. Kuz yavan alırda ifetlerinin, saklı taşlarının yaldıravı, şabış atlarının ıyak tavuşları. Sen uzgan oranda yanar şehirler, devletler barlıktakiler. Güya ifet Bilbao sıman urab alıp, sen bar Türkiye dünyana nıgıtkansın. İzge Bulgar jilime, hem yolunda uçragan barlık Tatar milletine sen din hem ışanmış, hüner hem sevde alıp gelgensin. Ey şirin minem, sen zirek aksakallar, güzel kızlar hem kıyıl batırlar şirin. Nesil davamçısı, matırlık, zireklik hem tuğan jirge doğruluk ülüsü elbette Süyümbike, Xanbike obrazı. Süyümbike, yıllar aşağı, köngüllerge bizim deşer. Tuğan halkam, izgi kalam, minden gigesinden kalam. Süyümbike, yaşa ürgen fatihasın sizge birgen güzel kadar kızları tuğan yak yıldızları tuğan yıldız süngüler ile gözlerine varır nefebet gülü tuğan yıldızında kuray monları tuğan yakşırla oyna Miralar, Tatar kızının bütün görkem sıfatların üzerinde toplanan büyük Süyümbike varisleri. Onıgara Tatar kızı belgesinin yarım finalında jingu yavlagan tudaşlar.
Абдуллина Дине Васыл кызы, Россия башкаласы Мәскәү шәһәреннән, мәктәптә биология, химия, география укыта, чит телләр өйрәнә, генеалогия белән кызыксына. Бәйгедә Пенза өлкәсеннән килгән Медведева Альбина Ноиль кызы, белеме буенча тел белгече, Россия 1 Пенза телерадио компаниясендә диктор булып эшли. Дондагы Ростовтан килгән Полютина Галия Ноиль кызы, Ростов икътисад университетында мәгълүмати технологиялар укытучысы. Ул шулай ук сайтлар ясый, фортепианода уйный, йога һәм йөзү белән шөгыльләнә. Гайнетдинова Аделина Денис кызы Төркиядә яши. Анталия Фәннәр университетында туризм һәм менеджмент белгечлеге буенча укый. Чит телләр өйрәнә, рус теле укыта. Үзбәкстан шибәре Байбәкова Камилә Рәшид кызы туган ягында хореография коллективын җитәкли. Спорт белән актив шөгыльләнә, психология белән кызыксына. Башкортстан Республикасын танытырга килгән Пагаманова Әлфия Ирек кызы Газпромбанк акционерлык җәмгыятендә белгеч, чәчәк кебек матур булгангамы, бакчачылык белән кызыксына. Мурахмәдова Диана Таһир кызы Кыргыз Республикасының Ош шәһәреннән Смарт-Кей оешмасында белгеч, белеме буенча чит телләр укытучысы. Буш вакытында ул эшләре белән мавыга. Бәйгегә Чуашстан Республикасыннан килгән Җамалетдинова Элназ Айрат кызы Казан дәүләт университетында тарих укытучысы белгечлеге буенча укый. Фото һәм видеолар төшерергә ярата, чит телләр өйрәнә. Үзбәкстанга Татарстан данын яклау максаты белән килгән Куддусова Айгөл Әсхәт кызы икътисадчы һәм юрист белгечлекләренә ия. Татарстан телерадио компаниясенең алыштыргысыз хезмәткәре. Оренбургтан килгән талантлы татар гүзәле Гомәрова Зәринә Зөфәр кызы Сәлам оешмасында сәүдә вәкиле булып эшли. Оренбург дәүләт университетында белем ала. Чираттагы татар гүзәле Идрисова Алсу Таһир кызы Томск өлкәсеннән Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган, Яршаулы филармониясендә солист. Германиядан килгән Минһаҗева Назлыгөл Айдар кызы Бранденбург техник университетында бөтен дөнья мирасын өйрәнү белгечлеге буенча укый. Психология, инвестицияләр белән кызыксына. Хатымҗанова Илсинә Айрат кызы Пермь крае Орда районыннан белеме буенча икътисадчы, маркетолог белгечлеге буенча эшли. Кечкенәдән татар биюләрен бии, җырларга ярата. Hürmetli Özbekistanlılar, biz sizge Tatarstan Respublikasından oynar selamlar alıp geldik. Добрый день, уважаемые дамы и господа! Мы рады приветствовать вас в Дворце искусств Туркестон на финале международного конкурса «Татар Кызы 2023». Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hurmatli mehmonlar va mezbonlar, xonimlar va janoblar. Bugun O'zbekiston Respublikasida tarixiy voqea. Tatar Qizi 2023 xalqaro tanlovining final bosqichi o'tkazilmoqda. Xalqaro Tatar Qizi belgisi Butun dunyo Tatar kongressining o'ng'ishli proyektlarining birisi. U to'g'ri bir milliy harakatga aylandi. Bu yil beygining 10 yilligi birinchi topqir chet elda, birida O'zbekiston yerligida o'zadi.
qadrli mehmonlarni qabul qilish biz uchun katta sharafdir. Chin dildan O'zbekistonga xush kelibsiz deymiz. Büyük rahmet sizga. Tatar qizi belgisi O'zbekiston hukumati tomonidan huquqlandi, ularning tilakdoshligi bilan o'stiriladi. Bu mumkinlik uchun rahmat sizga. Мы выражаем огромную благодарность за теплые отношения и оказанное содействие при организации и проведении международного конкурса правительству Республики Узбекистан, Министерству культуры, посольству России и представительству Россотрудничества в Узбекистане. Сегодня в этом зале присутствует заместитель председателя комитета по межнациональным отношениям и дружественным связям с зарубежными странами при Министерстве культуры Республики Узбекистан Тошев Азамат Бобукулович. Также приветствуем советник посланника посольства России в Узбекистане Ланчикова Андрея Викторовича и руководителя представительства Россотрудничества в Узбекистане Старосельскую Ирину Александровну. Всемирный конгресс татар всегда опирается на вашу поддержку и выражает вам огромную благодарность. Россия Federatsiyasining Tatariston Respublikasi hukumatini ham butun dunyo Tatar kongressini shin ko'ngildan ulug' rahmatimizni yetkazamiz. Bu günlerde Toshkent shahrida Uzak Aziya Tatarlari Alyansi o'tirishida o'zdi. Alyans a'zolarini qo'ynar salomlaymiz. Hem ayrim rahmatlarimizni Toshkent shahri Tatar ijtimoiy madaniy og'irtuv uzagina bildiramiz. Eng zo'r rahmat sizga. Hozirda salamlar so'zlarini yetkazib uchun sahnamiz o'rnida Tatariston Respublikasi Premyer Ministri o'rinbosari, Butun dunyo Tatar kongressi Milliy shurasi raisi Vosil Abdulg'ayazova Shayx Raziyevni chaqiramiz. Я попрошу, дайте, пожалуйста, зал свет. Еще, если можно. Ну все, сейчас теперь всех вижу. О, Афарин, Аллах насип еткәштен, менә бит җәмәгать. Үзебезнең туганнарга, Үзбәкстанга Ташкентка килеп җиттек. Һәм инде бүген бергәләшеп зур ихтирам белән, зур горурлык белән үзебезнең дөнья күләм үтә торган бәйге Татар кызын үткәрәбез. Һәм инде шушы очрашуга мин бик шатмын. Һәм һәрберегез белән, хөрмәтле милләттәшләр, сезнең күзләрегезгә карап, бөек татар Тукай белән исәнләшәм. Исәнмесез? Менә тормышлар шундый әйләнгәчтән без инде берничә тапкыр шушы бәйгене үткәрә алмыйча аны күчердек. Ләкин бысында ныклап тырышып, хөкүмәттән рөхсәт алып, мәдәният министрлыкларыннан үзебезнең монда яшәгән татарлар белән бүгенге шушы бәйрәмгә килеп җиттек. Вы знаете, дорогие друзья, нам очень приятно сюда приезжать, находиться. И, конечно, в первую очередь хочу от имени правительства Республики Татарстан, от имени Всемирного конгресса татар сказать огромные слова благодарности правительству Республики Узбекистан, министру культуры, Министерству культуры, нашим активистам, нашим центрам. Огромное спасибо комитету, нашему посольству, представителю Россотрудничества, потому что мы здесь все получили, с одной стороны, разрешение, а с другой стороны, получили все блага для того, чтобы уже вот на таком масштабном уровне мы смогли провести наш финальный конкурс. Поэтому давайте, уважаемые друзья, үзебезнең кулларыбызны кызганмыйча ныклап, рәхмәт әйтеп, кул чабырабыз.
что наши национальные лидеры, президенты между собой в очень дружеских отношениях. Наши страны очень динамично сегодня развиваются с точки зрения экономического развития, взаимопроникновения. И мы очень рады, когда у вас с точки зрения демократии, развития проходят различные референдумные мероприятия, и мы все вместе это проводим. И в самом деле, вот Республика Татарстан, в данном случае через наше генконсульство, когда получили просьбу, так же, как и вся Россия, когда вы проводили референдум по изменению Конституции, конечно, мы дошли до каждого гражданина Узбекистана, который проживал у нас в Татарстане, и попросили, что в первую очередь это вам надо. Нам надо, чтобы вы, исходя из сегодняшних требований господина президента Узбекистана, что весь народ должен принимать участие, и только так можно страну развернуть и идти путем демократического развития вперед. Мы пригласили, они поверили, отдали свои голоса. И, само собой, большинством голосов, когда было принято изменение Конституции, и Конституция вступила в законную силу, были объявлены досрочные выборы президента Республики Узбекистан. И мы обратно все вместе собрались и сказали: дорогие друзья, братья, есть возможность, есть шанс поддержать тех кандидатов, которые более приятны, исходя из программ, действий и сделанных дел своих. И здесь мы все вместе очень достойно предоставили возможность. Каждый муниципалитет в Татарстане организовал избирательные участки, песни, танцы, национальные блюда узбекского народа настолько было представлено. И, конечно, нам очень приятно то, что люди поверили, люди прошли, люди проголосовали. И сегодня мы, с одной стороны, чувствуем высокого долга, то, что вот так вместе можем работать, созидать, идти вперед, и сюда приезжаем. И нас также с большим уважением встречают, дают самые лучшие залы, дают все возможности. Разве это не счастье? Это же само собой самое большое счастье. Мир, дружба, уважение. И вы знаете, я в какой-то степени здесь даже вижу, что это аванс. Аванс для нашей дальнейшей работы. Меня без мындай бүгін 2 күн эшлибез. Меня Азияда яшаучы татар халкының альянслары дейбез. Өзбекстан, Кыргызстан, Таджикстан, Казакстаннар безне бүгін җитәкчеләр килеп, уртага салып, менә ничек итеп без алга барырга тиешбез. Ничек итеп без төп милләтләр белән, бүтән милләтләр белән монда рәхәтләнеп яшәп алга барабыз. Вот эти все разговоры нам, они, конечно, абсолютно полезны, и очень, значит, мы рассчитываем, что везде будем получать поддержку. А с другой стороны, когда опять мы говорим о татарах, о нашей истории, нам очень приятно. 1100 лет назад в Волжской Булгарии нашими предками добровольно был принят ислам, и за это время, ни разу не изменяя принятым решениям, мы идем. Ислам, благодаря Аллаху, мы вместе. Мы верим, у нас прекрасное прошлое, сегодняшнее, и еще будет лучше будущее. А когда говорим будущее, һәрбер милләт өчен ул, иң беренче ул хатын-кыз, әни һәм әби. Әгәр дә милләтнең әнисе, бабасы төпле гаилә ясап, милләт ясап алып баралар икән, бу гаилә дә, милләт дә һәр вакытта да бәхетле булачак. Безнең татарларда әйтелгән ирләр турында ир-ат дип, бүтән милләттә алай дип әйтүләр юк. Ир-ат. Шуңа күрә ир-ат килә иң беренче гаиләне һәм илне сакларга. Әгәр дә синең шундый ир-атың була икән, син әни булып бала табып, аңа шундый тәрбия биргәнсең икән, ул үзенә хәләл җефет алып, аның өчен, гаилә өчен bütün bulgan mümkünlükleri verip alga bara икән, bu гаилә хакында бәхетле була. Безнең бүген Россиядә махсус операция бара. Шуңа күрә без әйтәбез, бүген татар егетләре арысланнар кебек көрәшәләр. Безгә бүген үлем рәҗитми, безгә бүген җиңү кирәк дип әйтәбез. Хәләл җефетләребез, әниләребез, әбиләребез дугаларын кылып, тизрәк җиңү белән сугыш бетсен, егетләребез өйгә кайтып, тагын бәхетле булып яшәргә дип хыялланабыз. Шуңа күрә бездә дуада кылабыз, ышанабыз да, өметтә итәбез. Һәм менә татар кызы бәйгесе дигәндә ул
Kirish yağından motorluq ol her vaqtda da kerak endi. Ko'zni birlikda aldab bo'lmay, eng birinchi ko'z ko'raymi? Anlari bir ko'ngil bilan yurak bor. Bizning tatar qizlarida har vaqtda da butun millatlarga xos bo'lmagan mana javoblik. O'z oilangni dunyoga olib borish uchun o'zingga azirlab, qora vaqtda o'zingning mumkinliklarini ishga olib, mana shunda qahramon bo'lib, o'zing oilaning baxtida yasab turmush uşağı deymiz, balalarning baxtlilar deymiz. Atiyaniga rahmatli bo'lib, mana barliq sifatlar da mana shu tatar qizining belgisine bunda kiritilgan. Men har bir qatnashgan qizga, aning atiyanisini, tug'anlarini, yaqinlarini olib borishlarini o'zimning zo'r rahmatimni bildiraman. Butun dunyo tatar kongressi ismidan, butun xalq ismidan. Chunki xalqdan da bizning kelajak ol xonimlar qo'lida. Agarda biz mana shunday motor qizlarga tarbiya berib, ulu yo'lga chiqara olamiz ekan, ham ularga loyiq yigitlar tarbiya berib, ulardan kiyovasi bilamiz ekan, mana ol bizning tub burishlarning birisi. Shunga ko'ra, я еще раз хочу сказать, что все-таки вот это фестиваль, конкурс «Татар кызы» в первую очередь, конечно, нацелен славить женщину, будущую маму, будущую бабушку, в руках у которого весь татарский мир, все наше благополучие. И когда берем всю планету, пусть у каждой нации, у каждого народа, у каждой страны будут именно такие девушки, такие мамы, которые в первую очередь будут оберегать, будут воспитывать и всегда будут за мир. Ихлас bo'lgan shusha bayram bilan sizga tabrik etaman. Hozir endi rahatlanib, qarab, qo'llar shabab, rahmatli bo'lib, xayrli ishlar qiling baringizga. Isanlik, sog'lik, rahmat uchun. Sazı
Qozog'iston davlat jir va biyu ansambli. Всемирный конгресс татар делает огромную работу по объединению татар всего мира, сохранению и развитию национальных традиций, языка, культуры, популяризации истории татарского народа и поднятию авторитета Татарстана в России и в мире. Конкурс «Татар Каза» является ярким тому примером. Hozir sizning e'tiboringizga Beygining tarixi turida video syujet taqdim etamiz. Внимание на экран. История конкурса. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin en uğurlu, ko'lamli hem ihlas proyektlarining birisi Xalqaro Tatar qizi belgisi bu yil o'zining 10 yilligini belgilab o'zadi. Xalqaro finalning O'zbekistonda o'tuvi belgi shiklarining naqadar keng bo'lganini ko'rsatadi. Tarixga ko'z solsak, Tatar qizi belgisini 2011 yilda Shilaba shahrida negiz solingan. Birinchi yilni belgining soylab olу turlarında Shilaba өлkәсе shahar rayonlaridan 100 dan ortiq Tatar qizi qatnashdi. Shularning unisi finalga o'zdi. Zlatavuz ustalari jinguvchi qiz uchun g'ajoyib motor tosh hazırladi. Haligi tosh belgining o'zinchalikli simvoluna o'rildi. 2012 yilda esa belgida Shilaba, Qurg'on, Sirtlo өлkәсеннән qizlar kuch sinashdi. Yarım final Qozonda o'zdi. Proyekt Bütün Dünya Tatar Kongresi tarafından toplandı. Kongres qisqa vaqt oralig'ida belgini yana buyuklikka ko'tardi. Darajasini o'stirdi. 2015 yılda Tatar qizi belgisi xalqaro statusga ega bo'ldi. Yana regionlar, yana iller kelib qo'shildi. 2016 yılda final Abdulla To'qay ijodina bag'ishlandi. Xalqaro finalda Ufa qizi jingib yo'lladi. Bundan 6 yil ilk tag'in bir ko'rkam traditsiya tudı. Xalqaro belgining final tomoshasin былтырғы belgida jinggan qizning tug'an tugalida o'tkazdi. 2017 yılda u Boshqirdiston boshqalasi Ufa shahri bo'ldi. Onda Tatariston qizi jingib yo'llagandan so'ng 2018 yılda final Qozonda o'zdi. Belgi birinchi martaba Yevropada da o'tkazildi. Natijada Udmurtiya qizi jinguvchi deb e'lon etildi. Shulay etib, kelasi yil finaldan o'tkazish huquqi Ijo'v shahrida topshirildi. 2018 yilda Tatariston Respublikasi hukumati yordami bilan Butun Dunyo Tatar Kongresi tomonidan Xalqaro Tatar qizi belgisining direksiyasi bo'ldirildi. 2019 yilning sentyabrida proyektning finali Pyotr Ilyich Chaykovskiy ismidagi opera ham balet teatri sahnasida o'tdi. Onda dunyoning 6 ilidan hem Rossiyaning 20 regionidan qizlar qatnashdi. Jinguvchi ismini O'zbekiston qizi loyiq bo'ldi. Tatar qizi 2021 belgisining yarim finali shu yilning avgust oyida Tataristonda o'tdi. Yarim finalda Rossiyaning 40 regionidan hem chet illardan 32 qiz intellektual ijodiy belgilarda kuch sinashdi. Natijada xalqaro finalga borlig'i 13 qiz o'tdi. Hammani nihayat biz bugün final tantanasında Tatar qizi 2023 belgisining xalqaro finalında kim jingib yo'llar? Zlatavuz ustalari yasagan toshga hem tüp bo'lak avtomobilga kim loyiq bo'lar? Bugün belgili bo'lacak. Qizlarga unushlar tilaymiz. Итак, дорогие друзья, переходим к состязаниям конкурса. Belgi şartları bo'yicha qizlar o'zlarini turli yoqdan ko'rsatishiga tiyиш. Первый этап поэтический. Девочки подготовили композицию из стихов о родном крае великого татарского поэта Габдуллы Тукая. Qizlarimizga ixlos yurakdan o'ngishlar tilaymiz. Salınlandır bizim avlu, her şişme var yakın bizim avlu. Allah'ına kemin sıvı kemin bilem, şuna göre siyem canım kemin bilem. Allah'ına kemin sıvı kemin bilem, şuna göre siyem canım kemin bilem. Qoza
mescidin, şirkevlerin, her şosların şemler gibi. Sen üzümne jurnalın her bir öyezge nur şeşit, büyük mehabetle turasın, barşaga yol görsatip. Eyter ketemge namazga büyük madur monlı hozam. İyi kozam, dertli kozam, monlı kozam, nurlu kozam. Mındadır bizning babaylar türleri, koşmakları. Mındadır dertli kömelning hurları, oşmakları. Koy zamanda, koysi dilde olsa da meşhur kozam. İske gülmü kolmu hiç de şundalı bir kul, koban. Bu şehirni hem bu gülni jırlıydır millet dili. Büyük yaratıp elleyindi iski şöhret arkalı. Ул şehir, o büyük şehir, altın kemeşke her tügel, gülde dik ver gülgini, elbette ol kevser tügel. İşkelep baksam o gülning var bu gay şigriyeti. Var gibi millet hıyalında anın sirriyeti. Ayrılıp gitsem de senin gamırının dağında min, İlk ozlana, sana koydum suyup dağında min. Tanış kırıla, bağınlar, tarttı evvel hissini. Tartatırgaş uymadı, kaytardı ahır cismini. Bu sebepten anladım min, ey tuğan jirim. Senin şanğa yağımlıykendi, yolkanımda dolkanım. Jüngeden izgir igeniş, inişim şişmen harım, yollarım ovun evin, kibenlerinde andarım. Bu dünyada belki küp işler göreyim. Bilgisizdir, koya taşlar bu takdirim. Koya barsam, koyda tırsam, nişlesem de, kaderimde menkıp olur tuğan şirin. Қазақстанлық қозанған артисті Раяз Фасыхов һәм татар кызлары. Конкурс «Татар кызы» состоит из 3 этапов. Первый этап прошел в регионах России и странах зарубежья. Далее в столице Татарстана Казани состоялся полуфинал, где 32 участницы из 34 регионов России и 6 зарубежных стран соревновались в интеллектуальных и творческих конкурсах. Һәм менә бүген нәтиҗәләр ясала. Бәйгедә катнашучы һәр кызның үз тарихы, кызыксынулары, яраткан шигырьләре һәм әйтер сүзләре бар. Итак, внимание, визитка. Мин геология белгече. Мәскәү кебек зур мегаполиста яшәгәнгә, күңелемгә табигать кочагына тартыла. Туган якның гүзәл, кабатланмас табигатен саклауга өлеш кертү минем бурычым.
Әкүңен саулығы үшін мен Қурайда, домбырада ойнайым, жырлайым. Ғажайып татар музыкасының бар дүнияны яулап, мәңгі яшәуін тілейм. Минем һәр адымда туган телем азатып килә. Тел минем көчем, таянышым. Минем дә һөнәрем тел белән бәйле. Мин Россия каналында төбәк яңалыклар алып барам. Безнең пензаякларында татар мәдәнияте белән бәйле атаклы урын бар. Ул данлыклы Тенишевлар истәлеге булган Җәмил мәчете. Биредә кайчандыр татар мәктәбе гөрләгән. Минем хыялым туган җиремдә заман таләпләренә туры килердәй яңа татар мәктәбе булдыру. IT bilgich, webdesigner hem muzika olacak kız. Muzika benim günlerimde hıyalıkları kovaza. Dünyada mehbettimni arttıra. Rostov ülkesinde Tatar Yaşlar Birleşmesi'ni şidekliyim. Tatar yaşların bütün dünyada birdem hem dost bulun. Tatar dilinin, Tatar medeniyetinin usuven diliyim. Büyük uları Yusuf Akşura, Sadri Maksudi, Gayas İshakı, Musa Bigiyev kebek şəxslər benim tuğan yağım Türkiye'de bugünkü günde de zor hürmet bilen iske alına. Sadri Maksudi'nin kızı Adilay'da ise birinci hatun kız diplomat bulu bilen dan kazanır. O türlü yıllarda Gaga, Belgrad, Rim şehirlerinde Türkiye ilçelerinde tünekçi bulup hizmet eder. Min şunday büyük milletin kızı bulun bilen her şey gururlanıp yaşayayım. Benim tuğan yaklarımda tatar hatın kızları tilen iz kaldırgan. Alar мәгрифәт, мәдәният өлкәсендә зур уңышлар казанган. Балерина Үзбәкстанның халык артисткасы Галия Измайлова, композитор Роза Хөснетдинова исемнәре һәркемгә таныш дип уйлыйм. Минем максатым һәм миссиям татар бию сәнгатен үстерү. Мин Башкортстаннан инженер-технолог. Белгечлегем буенча фикер йөрткәндә сәнгать дөньясыннан бик ерак кебек тоелса да, тормышымны милли мәдәниятебездән башка күз алдыма да китерә алмыйм. Уфа Нур татар театрының барлык спектакльләрен карап барам. Иҗат дөньясыннан яшәү өчен көч һәм энергия алам. Minun üçün şin tatar kızı bulur. Ул milli tradisiyalarga to'g'ri kelur. Şitilda yaşauvchilar uchun bu big jengil. Tiktilab bo'lganda barisini da erishib bo'ladi. Men Qirg'izistonda yashasam-da, skripkada melodiyalar o'ynab, tatar tilim bilan g'ururlanib yashayman. Tatar qizlari ko'p tillar bilirga, boshqa millatlar erkin aralashib, millatimizni dunyoga tanitırga teyish deb sanayman. Men tarixchi, fotograf. Dünyanın ko'p qurulmaturlig'in o'zimning fotosuratlari başa kishilar bilan bo'lisham. Shulay yo'q, eski tatar ham Osmanlı tillari bilan da qiziqsinam. Bala chag'im Чувашстан Республикасының Тукай авылында o'tdi. Биредәге борынгы мәчеттә мин иманымны ныгыттым. Дингә килдем һәм дуслар таптым. Мин тормышта һәр кемгә үз кыйбласын табуын телим.
Татар иле, мәркәзебез Казан шәһәре, һәр татар кешесенең тарихи ватаны, мәдәни кыбласы, нәсел ишеге ул. Безнең республикада көн саен телне, мәдәниятне, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклау өчен бихисап күп эшләр эшләнә. Бу бәйгедә минем җилкәмә зур җаваплылык йөкләнгәнлеген яхшы аңлыйм. Бар дөньяга сеңелгән милләтебезнең бердән һәм тату булуын, һәр вакыт Татарстаныбызның җылылыгын тоеп яшәүләрен телим. Сезгә Оренбург татарларыннан кайнар сәлам җиткерәм. Минем туган якларымда Россиядагы 3 татар театрының берсе. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге театр һәм 1906 елда ачылган татар тарихын саклаучы Хөсәйн Ямашев исемендәге данлыклы китапханә эшләп килә. Мин бирелә Тукай, Али шәкиятләрен укып үстем, Муса Җәлил, Дәрдмән шигырьләрен яттан өйрәндем. Һәм киләчәктә бу китапханәгә балаларымны да алып килергә хыялланам. Мин музыка, театр, опера дөньясында яшим. Матурлык һәм сәнгатьнең җирдә иң зур көч булуына чын күңелдән ышанам. Шуңа да бөтен барлыгым белән иҗатта кайныйм. Иҗатым аша милләтемне үстерергә телим. Күңелем нишкәргән мизгелләрдә туган ягым Томск шәһәрендәге татар бистәсенә барырга яратам. Мин Алманиядә яшим. Дөнья мирасы программасы буенча магистратурада белем алдым. Беренче сәяхәтем әлбәттә Берлин шәһәренә булды. Әлеге шәһәр һәр татар кешесенә каһарман шагыйрь Муса Җәлилне искә төшерәдер. Биредә һәркем күңеленнән аның шигырь юлларын барлый. Бар җырымны илгә багышладым. Гомремне дә бирәм халкыма. Мин бөтен дөньяда татар милләтенә карата ихтирам булуын, дөнья халыкларының үзара дус һәм тату яшәвен телим. Пермь краенда татарларны көчле эшмәкәрләр, сәүдәгәрләр һәм меценатлар буларак беләләр. Күңелемдә үз милләтем өчен горурлык тою, миңа алга барырга, үз-үземдә ышанычны арттырырга ярдәм итә. Мин төрле өлкәләрдә үземне сынап карарга тырышам. Һәр эшемне, иҗат, сәнгать җимешләремне милләтемә карата шиксез мәхәббәт белән башкарам. Сезгә кызлар, хөрмәтле кунаклар, кадерле тамашачылар, кызларыбызга уңышлар теләп, киләсе бәйгегә әзерләнү өчен алкышлар белән сәхнә артына озату безләре. Бурные аплодисменты у вас, дорогие друзья. Продолжаем девушек готовиться к следующим состязаниям. Узган ел мөселман дөньясында зур бәйрәм булды. Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулды. Официальное принятие ислама в Волжской Болгарии в 922 году пробудило в сердцах людей еще больше тепла, доброты и любви. Открыло новые возможности в сфере торговли, литературы и искусства. Безнең татар кызларының итәгатьле, иманлы, нурлы һәм гореф-гадәтләргә тугры булып үсүләре дә мөгаен кечкенәдән әхлак кануннары,
ислам дини традициялары белән тәрбияләнүдән киләләр. Именно так, и это очень похвально. Пока наши прекрасные девушки готовятся к следующему выходу, приглашаем на эту сцену поистине талантливую актрису, народную артистку Республики Татарстан Российской Федерации Алину Шарипжанову. Tuhan ya kayu pertama, Tuhan ya diriku jangan lagi siapa, Tuhan ya Cincilekler etmişken şap, Tuhan ya o şampa yanılaka, Tuhan ya dokunma gönül, dokunma aşkına, yarısına düz gelen varlıkta şiirler peşten düzülüp ezgiler Şeşeklere indiriyor Tuhan ya Hoş isle olur günler Tuhan ya Bu yaplara bir bayrağa Tuhan ya Hiç olmaz teslim Tuhan ya dokunma gönül dokunma aşkına yansımadan düz gelen varlıkta şiirler peşten düzülüp ezgiler Elleriniz Aydınlıkta sayrı kuşlar Bir toplamı kıstırıp Uzaklamamı koydurmamı Dönüp olmaz götürüp
so'mlik qo'zining qizi Aynur Murodov.
Kızlarımız özlerin aktörlük ustalığında da sınadılar. Да, наш журналистский ничем не хуже профессиональных артистов. Kızlar bik mıktırışa, jüri egzələrin şok battırırga da, hürmetli tomoşaşılar көңеліне хуш келерге. А судьи-то кто? Хәзер танышабыз, тик аңарча шуны әйтеп үтәргә кирәк, кызларның мөмкинлекләре һәм сәләтләре бер бүгенге кичтә генә бәяләнми. Алар белән 11 көн дәвамында Казанда остазлар шөгыльләнде, аралашты. Алар да кызларны үзләренчә бәяләде. Бәйгегә нәтиҗә ясаганда, ул да исәпкә алыначак. Итак, уважаемые дамы и господа, жюри международного конкурса «Татар КЗ 2023». Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле педагог-хореографы, Татарстан Республикасының халык артисты Хәмидова Ләйсән Рәшид кызы. Татарстан һәм Башкортстан Республикасының атказанган артисты, Үзбәкстан дәүләт филармониясенең хор капелласы солисты, Үзбәкстанда татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәге рәисе урынбасары Халдарова Фирүзә Мөхәммәд Әли кызы. Татарстан Республикасы Президенты каршындагы мәдәниятне үстерүгә ярдәм күрсәтү фондының башкарма директоры Хашимова Нурия Миннәхмәт кызы. Butun dünyada Tatar Xатын Kızları Hərəkətinin İctimai Koordinasyon Sovetı rəisi, Regional Tatar Xатын Kızlarının Ak Qalfaq İctimai Uyuşması rəisi, Filologiya fənləri kandidatı İdrisova Kadriyə Rəis kızı. Туган авылның милли туристик үзәгенә нигез салучы, Татарстан Республикасының инвестицион үсеш агентлыгы каршындагы иҗтимагый совет әгъзасы, Татарстан Республикасының Гребник спорт федерациясе җитәкчесе, Туган Батыр проекты авторы Абдрахманов Радик Мөхәррәм улы. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Россиянең аш-су остасы, Татарстанның атказанган сәүдә хезмәткәре 2 мәртәбә Татарстанның ел хатын-кыз бәйгесе җиңүчесе Шәйдуллина Равилә Шамил кызы. Татарстан 24 телеканалы редакторы, Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры хезмәткәре, шагыйрә, тәрҗемәче, халыкара татар кызы бәйгесе сценаристы Зәйниева Резилә Рифат кызы. Татарстан Республикасының халык артисты, Казан шәһәр филармониясе солисты Шәрифҗанова Алинә Наил кызы. Халыкара татар кызы 2019 бәйгесе җиңүчесе, Татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәге әгъзасы, флорист Лиса Чәчәк остаханәсе нигез салучы Камилова Лилия Рөстәм кызы. Әзиз тыңлаучылар, иң гадел һәм киң күңелле жюри әгъзалары менә шулар. Сезнең алкышларыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, сәхнәбез түрендә исә Татарстан һәм Башкортстан республикаларының атказанган артисты, Үзбәкстан дәүләт филармониясенең хор капелласы солисты, Үзбәкстанда Татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәге рәисе урынбасары, жюри әгъзасы Халдарова Фирүзә Мөхәммәд Әли кызы. Каршылыгыз. Silep gene
Minam güle gider Özledim ben seni Yalan bu yetimimi Duyma sahrım elde durmaz Gözlerim sine görer Нашу программу продолжает народный артист Республики Узбекистан Мансур Ташманов. Başkasının yüzesinde Orayı direksin deyip de Çanda datlan bozmala Yaratsa yarınlarıyla Bağdan eskaklarıyla Bizden çiğlerimiz bağla Fatırları kaldırılıp Söz etmegisiz ana Söz etmegisiz ana Fatırları kaldırılıp Söz etmegisiz ana Söz etmegisiz ana Diye kız kayıtlarında diye alışmaz kavuzlara Zamanca atmadan gerek kademden sapmadan gerek Düşmesin son kız bağla Dağlar kızı direk bilmem zaten sizler kız aralım Neden sizler kız aralım Dağlar kızı direk bilmem zaten sizler kız aralım Neden sizler kız aralım Özbek'inde bir kızı da damarlarla kız ağla Damar kızı bilek şiver başı bilek Kendinin üstünler kız ağla Geridir bizden alma bu yaş gibi kızlar ağla Bu yaş gibi kız ağla Geridir bizden alma bu yaş gibi kızlar ağla Bu yaş gibi kız ağla Sesinde arayı direk sürmeyip Şanlarla toz bağla Yaratsa yarın gelirle Vaktan etse yüklerinde Bizim gibi kız bağla Hatırlarım kaldırılıp Söz etmegisiz ana Söz etmegisiz ana Hatırlarım kaldırılıp Söz etmegisiz ana Direk gibi kız bağla Ул дөньяны башлый итәр иң гүзәл зат. Гүя җирнең мәңге яшел җылы язы. Кар астыннан чыккан умырзая сыман камиллекнең үзе булган татар кызы. Күзләрендә тарихыбыз эзләре бар. Йөрәгендә милләтенә вәгъдә сүзе. Халкыбызның киләчәген кайгыртучы, илем дип җан атучы татар кызы. Итак, конкурс дефиле. Татар кызы нинди була, мөләем сыйфа буйлы, бар кыенлыкларны
жеңіл табар жерде өз жолын сөйлеген сөзі орынлы киген киімі килішті ақылы менен һәм сабыр сынақ биыл бирешми татар қызы нендей болар көңілі яқты болар шындай шипер татар қызы әр егет ғашық болар бәйрәмдердің бизәгесі güzellerдің güzeli milletin bakırlarının güzellerin üzerinde tatar kızı indi bular mehabet doğru bular nersesin ol doğruluk desen tatar kızından sırar mehabet işi ezer Ot aslığa gelirken Sigen yar işin ezer Canın yar birinde Tatar kızı mindir bular Köngeli yaktı bular Şun dişiler tatar kızı Her yerin aşık bular Beğenler bize geçsin Güzellerin güzeli Milletin bakırlarına Güzellerin üzerine Tatar kızı indi bular Meleğin zifa boylar Barkı yanlıklarla Jine Davar jide öz yolun Mehabet işi ezer Ot asığa gelirken Seygen yar işin ezer Canım yar bilirken Tatar kızı indi bular Köngeli yaktı bular Şun dişiler tatar kızı Her yegit aşık bular Beğenlerden bize geçsin Güzellerin güzeli Milletin bakımlarından Güzellerin üzerine Beğenlerden bize geçsin Güzellerin güzeli Milletin bakırlarına Güzellerin üzerinde Güzellerin güzeli Güzellerin güzeli Güzellerin güzeli Финалистки международного конкурса «Татар Кызы 2023» и Ильгиз Шайхразиев. Kızlarımızın alkışlar bilen sahne ardına zadamız rahmet sizge. Kişin adında güzellik için. Beyginin finalına ezirlenu elbette zor hizmet sürüyor. Tek şu vakit aralığında kızlarımızın tağında yaşırın sebepleri, mümkünlükleri aşıla alır, tağında komilleşer. Дорогие друзья, давайте посмотрим, как девушки готовились к финалу. Внимание на экран. Nihayet biz Kazan'a kelgeç dolqınlanan, lekin ko'nglimda şadlık hissi. Chunki bizni olda Tatar Kızı belgisining finali kutadi. Birinchi kunlarda qiziq ham tez o'tdi. Qizlar bilan bek do'stlashib, o'zgadek kunlar shunda bir-birimizga bulishib, yordamlashib turamiz. Biz qizlar bilan do'stlashdik. Bizda oramizda bor жылылык. Tatar Kızı sizi iki ilişten turar. Hem ergi belgide de men iki yaktan da üstem. Kız
kişi olarak men güzellikке, nefislikке, tırnaklık sıman, şahsi, içki sıfatlarına tortulam. Tatar milleti ehli olarak men mesela özümün diline dikkat edem. Onu olma sözlerden çıstardam. Tatar tül dersleri olup var. Elbette men dokunulanam, çünkü benim işim bu belge zor cevaplılık. Bu ati maturluk belgesi gelen tügel. Ben üzümün Tatar kızı ikenliğine gösterdim. Tatar kızı degende o nedir şu güzellik konkursuna tügel. Mındaydı. Anın müğalemeleri, anın sözün tutuğu, elbette şiverlikte gerek bir sözsüz, lakin işki matrol tabar biteli sikim bilecek. Şuna göre Tatar kızı o bütün şu matr sıfatların özüne yaşayandır. Bu belge benim için özümün millilikini tağıda üstürü, özümün dilimini kabileştirir ve hamilde özüm türünden de Başkistan türünden var dünyaya cidkirimi böyle Başkistan Tatarları türünden. Resminden kıymet biz tuturulan kazı şekilde şimdi yukarıda şoklandım. Çünkü bu bizim ailede yış pişirip yatırgan rızık. Ben kaçandır evlerimde kirgendim, şitten yastık yağladım. Benim de şunu düşünmem vardı. Eğitimde öğrendiğim kilim taki vakit tabulma verildi. Kim bilgen beni de bunda öğrenirim şiir diye. Men belgege katnaşkanda derdi ekendim. Men bunda burada bir belgeli. Çünkü bu belge Tatar medeniyetine yanmadan taşık etti. Bizim boş vaktimiz yok desem bu. Çünkü bizim programımız büyük tığız. Her saatinin faydasını çıkarmaya tırışabız kızlardılar. Bizim derslerinde biz özümüzle matur etip seknede Tatar'a öğrendik. Hem Tatar büyük sırları turunda bilmemizni dinledik. Repetisiyalarımız bir kızık öte, her günü yine eğberler öğreniriz, kabatlıyız, tırışabız. Elbette koyacak ağır bular, lakin bizden mügallimler ağırlıklarını ötergen inşallah. Elbette stazlarımızga bir zor rəhmət. Taşkentga bunu pek kütem. Çünkü benim için o tuğan yağıma kaydım. Özbekistan'da men elimden danın yakılam. Bizde de Çin Tatar kızları bunu ko'rsatırga. Başkalarını da bizden güzel Özbekistan bilen tanıştırası keladi.
Татарстанның ат казанган артисты Илюся Хужина. Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан, художественный руководитель, заслуженный артист Российской Федерации, народный артист Республики Татарстан Айрат Хаметов. Kızlardan biyi ustalıklarınızlarda vakit ciddi. Yuşigersiz eğitmeniz, biyi ustalarınızın halıkta. Alkışlarınızı kızganmağız.
Eserlerimiz birinde ise Tataristan'ın kazanılan artisti Ruslan Seyfettinov.
Заслуженные артисты Татарстана, вокальная группа «Премьер». Татарстан her татар кешесенең тарихи ватаны. Ул һәркемгә кадерле һәм газиз. Монда һәркем күңеленә хуш килгән урынны таба ала. Бөтен дөньяда яшәүче татарлар һәр вакыт Казанга тартылып яши. Наши финалистки во время подготовки к финалу успели побывать в самых интересных местах Татарстана. Быел интеллектуаль бәйгене дә без нәкъ менә Татарстанның күренекле, истәлекле урыннарына багышларга булдык. Девушки проведут нам экскурсию по Татарстану. Каршы алучылар игътибарына Казан халыкара аэропортына татар кызы бәйгесендә катнашучылар килеп җитте.
белән башладым. Риваятләр буенча, ул еланнар патшасы Зеланд яшәгән урында, халкылыкта урнашкан. Кирмән эчендәге Кул Шәриф мәчете, данлыклы Сөембикә манарасы, Хәзинә галереясы, Казан Эрмитажы һәм Благовещение соборы беркемне дә битараф калдыра алмый. Мин Казан каласыннан 30 километр ераклыкта урнашкан Зөяутран шәһәрчегенә гашыйк булдым. Ул үзендә бик күп тарихи серләрне саклый. Анда барсаң, башка бер дөньяга килеп эләккәндәй буласың. Утраучакта урнашкан татар бистәсе агач археологиясы музее үзе генә не тора. Әминә Татарстанда Болгар музей тыюлыга бик ошады. Мин анда бүрегдә бабаларыбызның кичле рухын, милләтебезнең бөеклеген тойдым. Татар күзе булуым белән тагын бер кат горурландым. Сезгә дә Болгарга барырга киңәш итәм. Татарстанда 1000 еллык тарихы булган 2 шәһәр бар. Аның берсе башкалабыз Казан булса, икенчесе Алабуга. Анда Шайтан каласы дигән гаҗәеп урын бар. Галимнәр Алабуга тарихи шәһәре 18-нче йөзләрдән нәкъ менә шул Шайтан каласыннан башлана дип саныйлар. Мин чит илдәге дусларымны да әлеге шәһәргә алып килергә, Татарстанның үзенчәлекләре, урыннары белән таныштырырга телим. Миңа Казанның иске татар бистәсе ошый. Анда күп кенә танылган татарлар яшәгән. Аларның йортлары әле дә саклана. Ә минем өчен Татарстанның Биектау районындагы Иске Казан музей тыюлыга ачыш булды. Ул бушап калган тарихи урта гасыр шәһәре. Аның турында халык телендә төрле риваятләр, легендалар яши. Бүгенге көндә ул үзенең яңартылган архитектурасы һәм кызыклы музее белән җәлеп итеп торучы серле бер урын. Татар тарихы белән кызыксынган һәркем һичшиксез әлеге шәһәрчекне күрергә тиеш. Минемчә, Татарстан танылган шәхесләре белән дан тота. Мәсәлән, Бөек шагыйрь Габдулла Тукайны бөтен дөньяда беләләр һәм яраталар. Шуннан инде яна Кырлай авылы җире битте. Бу авылда әлеге шагыйрь эзләре саклана. Мин сезгә Татарстандагы Биләр шәһәре турында сөйләргә телим. Ул Идел буе Болгар шәһәренең баш каласы. Заманында 800 гектар мәйданы булган шәһәр Лондон һәм Париждан да зуррак булган диләр. Биләр турында гаҗәеп күп легендалар яши. Мәсәлән, 40 сакчы кыз турындагы риваяттә Хуҗалар тауының мөгъҗизалык эшкә булуы турында сөйләнә. Шуңа да бүгенге көндә бу урынга төрле төбәкләрдән мөселманнар килә. Миңа туган ягым Татарстанның һәр урыны, һәр почмагы кадерле һәм якын. Иң яраткан урыным милли китапханәбез. Ул телебезне, мәдәниятебезне саклаучы милли үзәк, татар яшьләренең берләшү мәйданы. Анда китап укыр өчен генә түгел, күргәзмәләр һәм спектакльләр карарга, дуслар белән җыелышырга, компьютерда эшләргә, тәмле каһвә эчәргә һәм колакчыннар киеп электрон пианинода уйнарга да киләләр. Мин Татарстан Республикасының Тәтеш районына сәяхәт кылу бәхетенә ирештем. Тәтешнең тарихы тамырлары белән бик борынгы заманга, 9-нчы гасырга ук барып тоташа. Ул вакытта хәзерге Тәтеш җире Болгар дәүләте составына кергән. Идел буенда урнашкан бу шәһәр музейлары, тарихи урыннары, елга бортындагы көймәләре, теплоходлары белән меңләгән туристларны үзенә җәлеп итә һәм шат аттыра. Безнең нәсел җирләре авылларга барып тоташа. Шуңадырмы мин Казандагы туган авылым комплексын аеруча үз иттем. Ул 2005 елда Казанның 1000 еллыгына багышлап төзелгән. Анда килеп керүгә, балачакта авылда әби пешергән кыймакларның хуш исе, бабай яккан мунча морҗасыннан чыккан рәхәт төтен исе бер килгәндәй була. Бу урын һәркемне бала чагына алып кайтадыр. Мин
resim sanatını yaratan, şuna göre sizni Tatarstan Respublikasının Alaboğa şəhərində ornaşqan Şişkin Müzeyi bilen tanıştırığa tilim. Şişkin'in bola şağı hem üsmer yılları әлігі müzey yurtda ötken. Sonra dünya külemelinin bu şahıs Almanya'nın München hem Düsseldorf şehirlerinde yaşayın. Meni de tam kaldırgan Düsseldorf görünüşleri işi için ona akademik ismi de verilen şunday büyük ressamning Tatarstandan buluğu bizning için zulg'arulak. Ming'a san'atchini topilgan. Qo'ya barsam da madaniy yuzaklar, teatr, konsert zallarına Mekki'den gidem. Qozonga kelgachda Aliaskar Kamal teatrini ko'rib dilim qisildi. Meni u madaniyatning qaynab turgan o'zagi qo'ydi. Yerida tatar tili, san'ati, urf-odatlari saqlanib, o'stirilib, millatning joni, ko'ngli boyitilar. Shunga da dünyadagi her tatar kişisi Tatar Milli Tiyatro'na girerge tiyiş deb sanayım. Şuşanın bilen Tatar kızı 2023 belgesinin sınav ürüşü tamam. Мы отправляем нашего уважаемого жюри посвящаться, а в это время наш вечер украсят лучшие артисты Татарстана. Qarşı alamız sahnemiz türünde yeniden Tatarstan'ın ad kazangan artisti İlüze Xujina. Yüzlerde canlandı çalasa Kuşkenli sözlerde Yolunda gelirse Yanlış tüygende Müntüsü dünyana Yarada tüygende Kuş gitsin Beylemler Yürekler Şanlansın Cihanda
Konser programmasının devamını göstermemiz türünde virtuoz muzikant, Dadastan'ın ot kazangan artisti Aynur Muratov. Beyler sahnesinde İlgiz Şeyh Rezif'le başladı. Dost işlere uyni güler, min güler gülmeyim. Uyanımda yana tapmayım, ne buldu bilmeyim. Siz matur kızlar, nik şayardasız. Yüreğimden yanılarım
anlamışsınız. Siz matur kızlar dik şayartasınız. Yüreğimdeki yavruların anlamışsınız. Şimdiki başımdan karşılamaktılar. Kızlar buna uğrap uza yarattılar. Siz matur kızlar dik şayartasınız. Yüreğimdeki yavruların anlamışsınız. Birge! Siz matur kızlar dik şayartasınız. Yüreğimdeki yavruların anlamışsınız. Yüreğimde utlar yana yetişirmişsiniz. Aranızdan birinizi söylerseniz. Siz matur kızlar dik şayartasınız. Yüreğimde yavruların anlamışsınız. Siz matur kızlar dik şayartasınız. Yüreğimde yavruların anlamışsınız. Yüreğimde yağmurların anlamışsınız. Siz matur kızlar dik şayartasınız. Yüreğimde yağmurların anlamışsınız. Ильгиз Шайхразиев. Рахмат Бейрам Бран. Дорогие друзья, бурными аплодисменты встречаем заслуженных артистов Республики Татарстан, вокальную группу «Премьер». Penso che sogni così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi improvviso il nido del vento rapito, ne cominci a volare dal cielo infinito. Volare, oh, cantare, oh, nel dipinto di blu, nel cielo. E volavo felice per la
Знаете, эту песню? Я вокруг сыграю, здесь я травица на востоке, что за небо без луны, на востоке, что за жизнь без чайками, что за жизнь без чайками. От заката смотрит миг, на любовь туда беру, здесь основные ноги. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайками. На востоке, что за жизнь без чайками. Забывай здесь тесно, чайка на чудо рай, чтобы вместе остала песней, с нами вместе наливай. Чай, как чай, чай, как чай, чай, как чай, чай, как чай. На востоке, что за жизнь без чайками. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайками. Что за жизнь без чайками. Спасибо, Ташкент! Вокальная группа «Премьер». Кызлар финалист кызларыбызны көчле алкышлар белән сәхнәгә чакырабыз. Каршы алыгыздан көчле алкышлар белән хөрмәтле тамашачылар. Кызларыбыз бик тырышты. Алар булганлар, кем булыр икән җиңүче, кемгә ләгер икән автомобиль әйдәгез. Алкышлар белән каршы алыйк. Кызлар, рәхим итегез. Каждую девушку везет на память подарки от нашего призового фонда. Финалист кызларга бүләкләр әзерләүдә ярдәм итүчеләр һәм иганәчеләр. Татарстанның Татарштаф милли яулыклар бренды. Луиза Скидина бутикатериясы. Татарстанның Ансар милли сумкалар бренды. Әкият Саман милли бизәнү әйберләре. Халыкара яулыкка күтәрелгән күп юнәлешләрне берләштерүче Туган Батыр бренды. Үзбәкстанның Style from Sisters милли эшләнмәләр бренды. Ташкент шәһәренең татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәге. Крокус Плаза şirketi хуҗабикәсе Виктория Ковтунова. Эсткал ювелир эшләнмәләр бренды. Үзбәкстанның Лиза чәчәкләр салоны. Уразаев Алик Мөхәммәд улы җитәкчелегендәге Сочи шәһәренең татар милли мәдәни мөхтәрияте. Төп бүләк Татарстан Республикасыннан Lada Granta автомобиле. Кызларыбызга махсус әзерләнгән бүләкләребез
qasidalar topshirilar. Jüri neticeleri indi eser. Biz nihayet Bularga tantanasına ko'shamiz hem sahnaga qizlardan nominatsiyalarni topshirish uchun Tatar qizi belgisi direksiyasini amalga qo'yishi, Butun dunyo Tatar kongressi Milliy shura raisining birinchi o'rinbosari, Butun dunyo Tatar kongressi boshqarma komiteti yetakchisi Danis Fanis o'g'li Shakirovni chaqiramiz. Rahmat. Aziz milletdoshlar, kelgan hurmatli sharafli qonaqlar, biz bugun yangadan Xalqaro Tatar qizi belgisining Butun dunyo Tatar kongressining o'ngishli proyektlarining birisi ekanligine inandik. Ol maturlik belgisi bilangina cheklanmishi, salatlilik, ustalik, milliy traditsiyalar bayramına evrildi. Ham 13 nominatsiya, ular har birisi o'zgachalikli, ular har birisi o'zga, ular har birisi de Butun dunyo Tatar kongressining qanotosida shab keluvchi Tatar uyushmalarini taqdim etadi. Ular har birisi o'zlarining illarin, tubaklarin damlay, Tatarni damlay. Lekin ularni har birisin bir haqiqat, bir düşünce, bir isim birleştiradi. Ular o'zimizniki Şın ma'nosida asıl millet Tatar qizlari. Bayram bilan. Nominatsiyalarni e'lon qilgan vaqt yetdi. Demak, eng yoqimli qiz G'aynaddinova Adelina Deniz qizi. eng zo'r oshish Mirahmadova Diana Tohir qizi. Eng ziyoli qiz Quddusova Oygul Ashat qizi. Eng ungan qiz G'umarova Zarina Zafar qizi. Eng ixlos qiz Jamoliddinova Elnaz Oyrat qizi. Eng ziyrak qiz Minhajova Nozligul Oylar qizi. Eng maqsadchan qiz Abdullina Nina Vasil qizi. Eng yorqinli qiz Xotibjanova Ilsina Oyrat qizi. Eng mo'ng'ul qiz Idrisova Alsu Tohir qizi. Eng tirish qiz Pog'amonova Alfiya Irit qizi. Eng ijodiy qiz Boybakova Komila Rashid qizi. Eng nozli qiz Valyutina G'oliya Noin qizi. Eng nazoratli qiz Medvedeva Albina Noil qizi. Qizlarimizni chin ko'ngildan tabrik etamiz. Sizga bek zo'r rahmat, Danis Fanisovich. Jüri a'zolari orasida maxsus bo'lib olib kelishi hurmatli shaxslarimiz bor. Tatariston Respublikasi Raisi qo'shimda madaniyatda usturga yordam ko'rsatuv fondining boshqarma direktori Hashimova Nuriya Minatmat qizi ham tug'an o'g'lim milliy turistik o'zagiga negiz solishi
Татарстан Республикасының инвестицион үсеш агентлыгы каршындагы иҗтимагый совет әгъзасы, Татарстан Республикасының Гремлин спорт федерациясе җитәкчесе, Туган Батыр проекты авторы Абдрахманов Радик Мөхәррәм улын бүләкләрен тапшыру өчен сәхнәгә чакырабыз. Добрый вечер, хайырлы кич. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Кадерле бүгүнкү бәйрәмдә катнашучылар. Чыннан да без сезнең белән шушындый матур бәйгенең шаһитлары булдык. Барыгызны да Татарстан Республикасы рәисе, аппараты җитәкчесе Әсхат Әхмәтович Сафаров исеменнән, шәхсән үз исемемнән барыгызны да шушы бәйрәм белән тәбрик итәм. Кызларыбызга, гүзәл кызларыбызга уңышлар, сәламәтлек, гаилә иминлеге телим. Һәм безнең фондтан махсус бүләк булдырдык без. Ул бүләкне безнең уйладык та безнең Чувашия Республикасыннан матур гына бер кызыбыз чыгыш ясады. Ул аның әхлагын, аның булганлыгын аерым билгеләп үтәргә булдык. Ул Җамалетдинова Илназ Айрат кызы. Һәм безнең бездән шушы сертификатны кабул итеп алабыз. Alkışlar bizden Elnaz Ayrat kızına kutluyoruz sizle. Assalamu alaikum dostlar, hayırlı kеш. Мен бик яратам мында келерге, менің мында бик көп достар. Мы, татары, очень любим встречать гостей, мы встречаем их с душой, но многому мы учимся здесь, в Узбекистане, в Ташкенте, потому что это очень гостеприимный город и очень гостеприимная страна. Біздің қызлар, бүтін дүнияда ин матур, ин шибер, ин акыллы, ин гүзел. И мне, как члену жюри, было очень сложно делать выбор, потому что все девушки были великолепны. И было очень сложно выбирать, кто будет лучшим в какой-либо номинации. И отдельным призом мы хотели бы отметить от нашего проекта «Туган Батыр», этот проект, который популяризирует нашего национального героя, который несет традиционные ценности. Мы бы хотели поздравить в этом грандиозном масштабном событии нашу девушку, это Кундусова Айгуль. Айгуль, вы сознакомились? Мы еще в нашем национальном комплексе Туган-Авалон открыли салон красоты национальный Сюндике. Вот, и также сертификат от нашего салона красоты ССГ Гуляк. Мы также хотели поздравить с победой в нашей номинации. Это девушку из Узбекистана, Кундусова Айгуль. Boybekova Kamila Rashid qizini maxsus priz bilan tabrik etamiz. И я не мог обойти без внимания девушку, которая рассказала про наш комплекс Туган-Авалон. Это, конечно, запрещенные приемчики, но мне это понравилось, поэтому я хотел бы подарить сертификат девушке из Томска. Спасибо за такую презентацию нашего комплекса, это было классно. Tag'in bir maxsus priz Idrisova Olsun Tohir qizini kutlaymiz sizni. Радик Абдуллаев, зор рахмат sizga, большое спасибо. Залды бүләкләр белән бер рәттән үзләре кебек нәзакәтле, матур кызларыбызга чәчәкләр дә тапшырыла. Әлбәттә, сезне кайнар алкышлар астында, хөрмәтле тамашачылар. Итак, уважаемые друзья, мы приближаемся к кульминации нашего конкурса. Гран-при иясенең исемен игълан итү
hem tüm бүләк Lada Granta avtomobilinin açkışların topşırу için sahnege Tataristan Respublikası Premier Ministri orunbasarı, Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şurası Reisi Vazir Abdülgayazulu Şeyh Raziyevni çağırabız. Hürmetli tamaşaçılar, eyleriz alkışlarımızı kızgan ve kötü bağından kulminasyon izgin yakınlaşa. Bir nişeniz günde biz tüm jingüşünün ismini bileşerbiz. Bakın Maestro Svet, bunda zalda barımızda көріп тұрған тегішміз. Subhanallah. Cemaat hazır mısınız? Kızlarımız hazır mı? Нәрсе айтасым келе? Халықтан да біріншіден қызларымызға аз ғана төзімлік. Біздің татар халқында шундай матур сөздер бар. Аларны ниндей тілге тәржімә етсең дә, аның мәғанәсен бірме-бір айтып болмай. Мына байтасы сөзім хәзір сіздің үшін. Ол мизгіл деп аталады. Мына бұл мизгілні сәхнәге алғаннан соң көп мегіне сұрасаң да, көп мегіне сатып алам десең де, аны қайтарып болмай. Ол енді тарих. Шоңа күрә қызларыбыз, біз сізді шундай яратабыз, һәм білекей генә долқынланып басып тұр екен дейме? Әгәр дә қызларыбыз йығыла башласа, егерләр әз буларбыз тотып торырга, яме? Җәмәгать, әйдәгез хәзер кулларны әзерләдек, ладошки приготовили. Я в самом начале это сказал, еще раз хочу повторить. Слова огромной благодарности правительству Республики Сустан, Министерству культуры, нашему любимому комитету, которые дали нам возможность сегодня в самом главном зале провести для нас, для татар, самый главный фестиваль, конкурс «Татар қызы». Әйдәк зәлі, рәхмәтләрімізді жеткіріп, тағын Аллах насip етсін deyip, қоллар шабып, Аллах'tan шектірмей. Өзі рахмет. İkincisi, қарадыңыз ма, неше кетіп, біз Татарстаннан мында келгенде, өзі біздің коллективларны, артистларны мында алып келіп, инде мында яшәгән милләттәшләргә халыктан да үзе безнең җыр моңнарыбызны, биюләребезне, уйнауларыбызны күрсәтергә булдык. Шуңа күрә хәзер инде үзебезнең мында килгән барлык артистларга, дәүләт җыр бию ансамбленә килгән халык, Татарстанның атказан артистларына, җырчыларыбызга зур рәхмәтләрне әйтеп, Ayet Efendi, Hamid Sizin işlerinde babanımızla rahmet eyleyin. Zor alkışlar. Ayet Efendi'mizin her arkadaşlar ite şahrasızlıktan kabul kilemdi. Lakin bunday alkışlar olsa o kilmeyecek. Ko'rsatilgan çıkış olamiz. Qaytamiz. Salomni qaytamiz. Hazır aytasım ki, en zor rahmetli kızlarımızların әниләренә, әтиләренә, әби-бабайларына, ұстазларына, сіңілләренә, абиларына, кемдер алар янында булып, алар менән ничек чыгып, үзләренең ничек осталыкларын күрсәткәч, без хактан да сокланып карап торабыз. Менә видео репортаж караган вакытта күрдегезме? Ул бит безнең кызларга ярафас. Алар бер-берсенә конкурентлар түгел итеп, бер-берсенә туган кызлар кебек карыйлар. Ничек кычаклашалар, ничек итеп матур итеп, я булай чакыртырып, я үз ягыннан нинди ярдәм күрсәтергә телиләр. Чөнки ул безгә хас. Характер нигезеннән дип әйтәбез. Шуңа күрә, кызлар, сезгә, иң якыннарыгызга, иң зур алкышлар. Менә шулай
татар жанды болып қалып, сізге бүтән татар қызларда, бүтән милләт қызларда солай ұқсарға тіләшіп, әркімде өз вақыты жеткәштен сіз әр вақытта да әйтегіз. Міне бұл татар қызы бәйгесінде менің қатнашуым, міне шушындай үсішке де, ғаилә бәхетке де тәрбиеш жасап, мен мұнда да өзіме ұсталық һәм татарлық жан яғынан, рух яғынан алдым деп әйтерлік болсын. Өз балаларыңызға, өз ұнықларыңызға, өз ұнықшықларыңызға бәхірлі болыңыз. Өз рахмет сізге. Әйтерлік ме? Тамашашыларға. Біз бет келдік, қол шаптық. Әйдәңіз, өзімізге де исәнлік, саулық тілеп, Аллах насip етсін, ұшырашы, рияхәтлерін татар болған үшін жырлап, бейіп, бір-бірі ғұрланып, құлаққа үйретерлік болсын. Өзімізге де алқышлап, зорлап, әйдәңіз өзімізге нұтлап. Әфәрин. Мен көре башладым енді хәріфлерін өзімді құтнанам бет. Әгер де мен қазір әйтем екен, бәрін бітәп етенді. Татар халқының шуында әйткен сөзі бар. Үстел артында отырғанда шей шағаралар екен, бәрін бітті деп. Шолай бетімді. Жоға көре әйтеміз екен, бәрін бітәтті ағын әзгінет өзі күзәрі. Біздің бет әлі тажда бар әйме. Алып шәріп көрсәті күзәрі. Мына бұл етенді корона. Өзіміздің Ташкентқа жеңу алып келген қызымыздың башынан екінші қызымызға көшесек, әм Аллах насip етсе, 24-ші жылда солай өткірешеміз. Вы знаете, с 5 по 9 сентября мы в Казани проводили 19-й международный мусульманский казанский кинофестиваль. Более 700 работ было представлено. И из 24 стран 50 работ были отобраны в финал. Самый главный приз, специальный приз нашего раиса Рустама Даргулевича выиграла кинолента, которого сняли в Узбекистане. Режиссер получил. Я еще раз поздравляю, вот случайностей не бывает. Буквально недавно мы вам вручили, сейчас уже приехали. Вы знаете, я когда только что давал интервью, у меня спрашивают, а что будет, если второй раз наша татарочка из Узбекистана выиграет этот приз? Я говорю, судьба, это здесь все написано в конверте. Я не знаю, но хочу с вашего разрешения огласить. Гран-при готовы? Давайте начнем аплодировать. Альбина Наил Казабедеева, Пензенкасы. Татар қызы 2023 Халықара бәйгесінің гран-при жеңушісі Альбина Наил қызы, Пенза өлкесі. Жеңуші қызымызға донлығы Қосан ханлары башлығына шотық ясалған күшмәт тож бүләк әм қәзиде бүләк етілер. Тожны Халықара татар қызы 2019 бәйгесі жеңушісі Өзбекстан қызы Камилова Лилия Рүстәм қызы тапшыра. Әлбәттә, Türk бүләк Татарстан Республикасы худратыннан Лада Гранта автомобилі. Тамашашыларына шундай алқышлар уақытында қызым бар-бір сөз айтырға керек. Xeyirli kişiler. Bizning turmushimiz eskitkish mezgillardan, turli kishlardan tuziladi. Bugungi kun, bugungi mezgillar xatirimizda mangu qolar shimanda. Bu xayolni turmushga oshirish uchun Xudoyima atiyaniylarga men bek zo'r rahmat tilayman. Uyushtiruvchilarga, qizlarga, singillarima, sponsorlarga bek zo'r rahmat. Bizga shu zo'r akiyatni ko'rsatuv uchun. Bu chindan da bek
iskitkeş hisler, mizgiller. Benim için tuğan tilimde, tuğan jirimde, halkımda, benim yüreğim, küngülümde, benim köşüm. Tatarlığımı bilen ben büyük gururlanam. Büyük zor. Şimdiden tebrik ederiz. Tüm jinguşimiz Albina Nail kızı. Genzellikle sizin koylar almışlarınız. Elbette 13 kızın 13'ü de her bir süreciymişi. Onlar bir kırıştı. Onlar ıslalıklarını arttırdı. Onlar dağında kamilleşti. Kutlayımız sizni hürmetli güzel tutaşlarımız. И общая фотография на память, историческое фото, элементарно. И, конечно же, все это сопровождается бурными аплодисментами зала, родителей, друзей. Бик зур рәхмәт, Васил Кадыр Гаязович. Әлбәттә, истәлеккә фото, кабатланмас мизгелләрне искә төшереп торырлык фото. Aziz milletvekiller, hürmetli Özbekistanlılar, bugünkü матур, жылы кеш үшін рәхмәт сезгә. Искренне благодарим Ташкент за гостеприимство. Мы наслаждались каждым днем пребывания в Республике Узбекистан. Yurtimizda xalq madaniyati namoyandalarini ko'rib turganimizdan behad mamnunmiz. O'ylaymizki, bunday tashriflar hali yana ko'p bo'ladi. Ey tuğandım, ey maturdum, etken enkennin dili. Dünyada көп нәрсә білдім, син туған тіл арқылы. И туғанды, и матурды, әттәмән кәмдің тілі. Dünyanın məzəbədi, sin tuğandır artalı. Dünyanın məzəbədi, sin tuğandır
Tatar kızı 2024 belgesinde Penza ülkesinde uçraşkanına kadar исәнмен bulunuz. Дорогие друзья, до новых встреч на международном конкурсе «Татар кызы» 2024. Yana bir bayram hammamizga muborak bo'lsin. Eng porloq, eng aziz niyatlar sizlarga doim yor bo'lsin. Kelasi uchrashuvlarga qadar sog' bo'linglar. Kızlar bu arasında da fotoğraf